Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz, siz Tatarlar tapşırın karısız. Bugün 9 may, Jingu günü. Şatlıklı da, mıngsu da. Bugün biz soğuşta yatıp kalgan ata babalarımızı eski alabız, isen sağ bulgan veteranlarımızı zorlayız. Jingu günün yakın aytkan her kimge şeksiz rahmetlerimizni jetkirip, tapşırığımızı başlayız. İki tapkır Sovetlar Soyuzu kahramanı, Işıkçı Şturmavik Musa Garayev'nin ismi il tarihinde altın harfler bilen yazılgan. Büyük Vatan Soğuşı yıllarında 250'den artık harbi ışış yasap, düşmanlarını yok etüşü legendar şahıs Başkırtistan'ın ili şırayını ilekşide avulunda tuğan. Milletteşimizge bir gününü bir yolu iki yukarı isim biru, Vatan Soğuşunda birden bir ışırak bula. Kahramanın tırmış yolu bilen yakından uz haberçimiz Milevşa Latıpova tanıştı. Сталининград, Донбасс, Крым, Кёнигсберг, Польша, Белоруссия, Германия. Кеше гади авыл малайы бүген тимер бөркетендә очучы Муса Гараев дистәләгән дошман самолетларын һәм танкларын юк итә. Яшь булуына карамастан, тәҗрибәле пилот сугыш күгендә беренче адымнарын эшләүче очучыларны да өйрәтә. Өстәвенә, очкан вакытта фотографиялар ясап өлгерә. Когда я вспоминаю о том, как началась для меня война, перед моими глазами всегда встает разрушенный, сожженный город Сталинград, так как я здесь получил первое свое боевое крещение. 1945 елның 23 февралендә эскадрилья командиры гвардия капитаны Муса Гараев 164 хәрби очыш ясап күрсәткән батырлыклары өчен Советлар Союзы герое исеменә лаек була. 19 апрельдә милләттәшебезгә икенче тапкыр әлеге югары исемне бирәләр. 1 май көнне бөтен дивизия каршында генерал Тимофей Хрюкин 23 яшьлек Муса Гараевка әлеге 2 дәрәҗәле бүләкне бер юлы тапшыра. Бөек Ватан сугышы тарихында бу бердән-бер очрак була. Сугыш беткәч, газиз кешеләрен өзелеп сагынган Муса Гараев чын мәгънәсендә очып кайтып җитә. Без анда машина күргән кешеләр түгел. Авылны 3 тапкыр итүбәләренә чак тимәй генә авылны 3 тапкыр әйләнде. Ни белән самолет белән аннан барып, анан линияк басуга төште. Үрлешеп йөгерәбез. Муса Гайса улы исә Мәскәүдә Фрунзе исемендәге хәрби академия һәм СССР Генераль штабы академиясын тәмамлый. Узак еллар махсус тәгаенләнгән авиацияның дивизиясында хезмәт итә. 1963 елда Карпат таулары өстендә очкан вакытта Муса Гараев аңын югалта. Самолетны җиргә икенче пилот утырта. Сугыш чорында контузия алган батырга табиблар күңелсез хәбәр җиткерә. Күк турында онытырга. Җан әрнешен басар өчен Муса Гараев туган ягы Башкортстанга кайтып китергә була. Уфага кайткач, Дасаф рәисе булып эшли башлый. Әлеге учреждениянең музеенда геройга багышланган махсус урын да бар. Яшь буынга сөйләп торабыз, киноларын күрсәтәбез Муса Гараев турында. Бүген геройның турыннары үсеп килә. Өлкән картәтәйләренең истәлеге итеп сакланган әйберләргә нәниләр бик сак тотына. Муса Гараевның оныклары исә бала чакта уелып калган хатирәләрен күз карасыдай саклап калырга тырыша. Татай, мы его так называли, он был такой строгий, скажем, человек. Ну, понятно, что на нем отпечаталась эта дисциплина военнослужащего, который... Үргәяркәй авылында 30 елга якын батырның музее эшләп килә. Таш Шишмә авылында исә Муса Гараев яшәгән йорт саклана. Бирегә төрле яклардан туристлар килә. Җәй көнне һәр көн балалар киләләр монда музей карарга. Шуннан Таш Шишмәнең шишмәсенә төшеп бит инде шәйләр эчеп шулай итеп, күңелле итеп, бик күңелле итеп ял итеп кайтып китәләр. Моннан 2 ел элек Уфа аэропортына исем сайлау бәйгесендә Муса Гараев списокта беренчеләрдән булып тора. Тик кызганычка каршы илебезне бар дөньяга данлаучы икеләтә герой исемен әлегә бары тик Башкортстанның берничә авыл урамнары йөртә.
Народ ведь выбирает от сердца, от души, и понимает, что аэропорт это все-таки авиация, это, ну, условно говоря, дом, куда прилетают самолеты, откуда летят они куда-то, как бы гнездо такое некое, да, своеобразное, и оно, конечно же, должно носить имя, тут даже никаких сомнений, именно Муса Гасимовича Гареева. Киләсе елда Муса Гәрәевнең юбилее 100 яше тула. Шул уңайдан якташлары, туганнары, аның батырлыгына битараф булмаучылар берничә ел дәвамында төрле чаралар әзерли. Башкортстанның Уфа шәһәреннән Миләүшә Латыйпова, татарлар. 9 май һәрберебез өчен иң мөһим даталарның берсе. Быел без җиңүнең 76 еллыгын билгеләп үтәбез. Кызганычка каршы, Бөек Ватан сугышы шаһитлары саны да елдан-ел кими бара. Без шулай киләчәк буыннарда миллионлаган гомерләрне изгән куркыныч вакыйгалар турында кан куюны чагылдыручы әсәрләр буенча беләчәкбез. Бу теманы яктырткан барлык фронтовик әдәбиятчыларга аерым хөрмәт. Шундый авторларның берсе Бөек Ватан сугышы ветераны Әхмәт Рафиков. Үз китабында авыр сугыш вакыйгаларын чагылдырган милләттәшебез белән бәйрәм алдыннан Гөлдар Хафизова очрашып кайтты. Журналистлык эшчәнлеге миңа Бөек Ватан сугышы ветераннары турында күп төрле сюжетлар, айрым программалар эшләргә мөмкинлек бирде. Әмма аларның күбесе сугыш елларын искә алырга тырышмады. Аларга сугыш хатирәләре, аеруча аның турында язуның ни дәрәҗәдә авыр булуын күз алдында да китереп булмый. Бу куркыныч вакыйгалар турында без күбрәк фронтовик язучыларны китаплары буенча беләбез. Калугадан Берлинга кадәр Бөек Ватан сугышы ветераны Әхмәт Рафиков беренче проза әсәрен шулай атады. Чөнки мин Калугадан башландым, Берлиндә бетте сугышым. Сугышка кадәр Әхмәт Мәхмүт улы Рафиков Татарстанның югары татар майнасы авылы мәктәбендә тарих һәм география укытучысы булып эшләгән. 42 елның 30 май көне экзамен алып утырганда сәгать 2-дә поездка китереп бирделәр. Шул икенче көнне киттем, җәяүләп барабыз. Икәксәндә, мана бу яктан да аталар. Еракта түгел. Бу яктан да аталар, алда да аталар. Иҗара сөйләшәбез инде, бездә мишку кап керә. Мине шунда ук элемтә бүлегенә алдылар дип дәвам итә үзенең хатирәләрен ветеран. Башта телефончы була. Аннары дивизиядан алдынгы фронтка хәрби бойрыклар, корреспонденция ташый. Булачак җиңү өчен үзен курбан итәргә әзер булып биремнәрне үти. Әхмәт Рафиков повесть хатирәләрендә фронтта беренче көннәрдән алып, туган ягына кайтканчы күргән кичергәннәрен сүрәтли. Уже сугышта вакытта ук, фронтта ук язгалап барайым. Фәлән шәһәрне шунда алдык, фәлән җирдә шулай булды, фәлән җирдә фәлән иптәш үлде. Менә шуларны язып барайым. Ничек булган, ничек үткән, шулай язарга тырыштым. Әлбәттә, ул катнашкан 3 еллык кан койгычта күргән һәм кичергәннәрнең күбесе китапка кермәгән. Безнең командирыбыз Бактизин дигән кеше иде. Шул һәлак булды 15 августта 43 елның. Менә шул һәлак булгас, аның урынына украинец дип атала фамилиясе. Украинец. Менә шул 800 кешене шунда нигә тауга үргә менәргә нитеп назмер итеп 800 кешене этте. Аны шул көнне снимать иттеләр, конечно. Башка җиргә куйганнар. Ну, сугыштан соң күрдем мин аны. Белоруссияны һәм Польшаны азат итүдә катнаша, яралана, госпитальдән соң сугышның 60-нчы укчылар дивизиясендә дәвам итә һәм аның составында Берлинны штурмлый. 1945 елның 29 апрелендә авыр яралана. Җиңү көнен ул госпитальдә каршы ала. Анда 7 ай дәваланып, туган ягына 45 елның октябрендә генә кайта. Кайту белән мөмкин булмады. Укытучы хезмәте бик авыр иде ул елларда. Шуның өчен пенсиядә чыгу белән икенче көнне тотындым шул хәлгә язарга. И шуны яза башлагастан 70-нче елларда берничә мәртәбә
Безнең исән калган дивизия солдаттарын 39 кеше идек. Җыелып, встречалар булды. Менә шул встречалардан инде без план төзедек, нәрсәләр язарга, анарсын картасын төзедек сугыш юлының. Аның хатирәләре мәкалә буларак башта гәзиттә басыла. Мөхәррияттә аны дәвам итүен сорыйлар. Бу китапны ветеран 2 тапкыр язган. Татар телендә һәм рус тәрҗемәсендә бастыра. Әхмәт Рафиков үз китапларын Чиләбегә эш сәфәре вакытында Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановка, өлкә губернаторы Алексей Тексарга бүләк итте. 1973 елда Көньяк Уралга күчеп килгән ветеранның иҗади һәм иҗтимагый эшчәнлеге аеруча активлаша. Шигъри китаплар нәшер итә. Төбәкнең шәһәрләренә һәм районнарына очрашуларга бара. 104 яшьлек ветеранның әле дә хәтере яхшы. Ул үзен карап, үзенә бөтен эшләрне эшли. Әле дә шулай. Аралаша, балалар килә, мәктәпләрдән балалар безгә киләләр. Элегрәк үзе барып йөри иде. Калугадан Берлинга кадәр китабы документаль әсәр. Аны авторы Бөек Ватан сугышы ветераны Әхмәт Рафиков башка фронт язучылары кебек кан коюны күрмәүчеләр өчен язган. Сугышның хакыйкатен белсеннәр, аннан кайтмаганнарны искә алсыннар өчен. Чиләбе шәһәреннән Гөлдар Хафизова, Татарлар. Башкортстан Республикасы Кушнарен районында 300 елдан артык тарихы булган Калтай татар авылы бар. Аның үзенә күрә кызыклы вакыйгалары, шәхесләре тупланган китаплары да басылган. Бүген без алар турында да җиткерербез. Ә менә бер шәхескә аерым тукталу мөһим булыр. Ул Мирвалиева Маһира Тимергали кызы, фин гражданнар һәм Бөек Ватан сугышында катнашкан хәрби табиб. Татар театрына нигез салучыларының берсе Шакир Шамильскийның хатыны. Маһира Мирвалиеваның исеме нәкъ менә Калтай авылы белән ничек бәйле икәнен Ләйсәнә Садретдинова ачыклады. Калтай авылы тарихын менә әлеге китаплардан укып белергә була. Калтай кичә һәм бүген басмасын Минсаф Сабуров 4 ел буе Уфа архивларында, республика, район, авыл китапханәләрендә шөгыльләнеп туплый. Авыл тарихка кергән 1715 елның 25 мартында. Бу инде шушы бу 18 гасырның башы була. 18 гасырда Россия менә шушы үзенең границаларының көньяк һәм көнчыгыш направлениеләрдән ныгыту өчен шушында сатып алып башкорт җирләрен башкортлардан шушы җирләргә урнаштыра. Язылган китапта тарихта служивые люди дип. Димәк, татарлар килгән. Татарлар килгән. Мишәр татарлар дип атала. Олар булып тора, как будто шушы төбәктә Россиянең опорасы. И менә шушы Калтай авылына килә Калтай Капканов дигән иптәш. Ул үзенең иптәшләрен алып килә. Шушы Казан юлының менә Канлы волосында булган шушы җирләрне алар сатып алалар башкортлардан. Һәм үзләренең 14 ихатадан торган авылны төзиләр. И менә шушы әйтегендә 1715 елның 25 марты безнең Калтай авылына нигез салуның датасы булып тора. Китапта Калтай авылының күренекле кешеләре дә урын алган. Менә минем үземнең әти сугышта катнаша. Анарга килә 43 елны похоронка, что үлде дип семьясына. Ул 6 ай Казанда госпитальдә атып, кайта яңадан сугышка алына. Шуның өчен анда списокларда шундыйлар да бар инде, теге алып калган исемлекләр исендә. Калтай авылыннан Бөек Ватан сугышына 355 кеше китә. Шуларның 106-сы гына исән-сау җиңү яулап кайта. Китапханәдә тулысы белән алар турында мәгълүматлар тупланган. Минем сезнең игътибарыгызны тагын бер кызыклы мәгълүматкә юнәлтәсем килә. Менә бу фотосурәттә Маһира Мирвалиева, аның әтисе Тимергали булган. Шушы авылга кайчандыр мулла итеп җибәрелгән. Бу 1902 ел була. Тимергали, Хәнифә, Мирвалиевлар 5 балалары белән күчәләр Калтайга. Маһирага 5 яшь. Аның бала чагы Калтайда уза. Башта авылда, аннан Уфада белем ала.
Революция алдыннан 1915-18 елларда Нур группасында эшли Махира Мервалиева. 1920 еллар башында Татар академия театрында, аннары Казан медицина институтын тәмамлап, табиб булып эшли башлый. Бөек Ватан сугышында катнаша. 1970 еллар ахырында Уфада вафат була. Дәвам итеп тагын шуны әйтәсе килә. Аның тормыш юлдашы ире Шакир Шамильский, менә ул монда шулай ук сүрәттә бар. Шакир Шамильский аның сәхнә псевдонимы. Чын исеме Шакир Габделгали улы Вахитов. Драма артисты, спектакльләр куючы, татар театрына нигез салучыларның берсе. Алар гражданнар сугышын бергә уза. 1945 елның 8 майында Шамильский вафат була. Махира Темиргали кызы фронтта иренең җиңүгә нибары бер көн кала һәлак булуын белми. Авыр хатирәләр, тик алар тарихта үз урынын алырга, яшь буынга җиткерелергә тиеш. Без эшебезне инде мәктәп, балалар бакчасы, мәдәният йорты белән берлектә алып барабыз. Төрле мәдәни чаралар үткәрәбез. Әле күптән түгел генә балалар китабы атналыгы үткәрдек. Калтай авылы халкы үткәнен саклый, киләчәк буынга дөрес тәрбия бирергә тырыша. Дәвам итәрбез. Әсәнә Садретдинова, Татарлар, Калтай авылы, Башкортстан Республикасы. Хатирәләр исән, алар яңарып тора. Һәвәскәр тарихчы Айдар Хәмзинның Ташлык 1939-1945 еллар дип исемләнгән китабы да шул истәлекләрне яңарта. Автор хезмәтендә Татарстанның Түбән Кама районы Ташлык авылының Фин һәм Бөек Ватан сугышы чорларын бәян итә. Тулырак Гөлия Садыкова әзерләгән видеоязмада. Бөек Ватан сугышы афәте бер гаиләне дә читләтеп узмый. Без хәзер Түбән Кама районының Ташлык авылында. Әлеге салада туып үскән 211 кеше сугышка алына. Шуларның бары тик 101 генә кире әйләнеп кайту бәхетенә ия була. Бүген әлеге батырларның һәр берсе белән бу җирлектә гомер итүче Айдар Хәмзинның яңа басылып чыккан китабы аша танышырга була. Ташлык 1939-1945 еллар дип исемләнгән ул. Хәмзиннарның гаилә хезмәте дисәк тә ялгыш булмас. Китапның әдәби мөхәррире Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Алмаз Хәмзин. Бу Айдар Хәмзинның тәүге хезмәте. Авылның тарихын язу иде максатым. Материал шактый күп тупланды. Бөек Ватан сугышы темасын аерым бастырырга дигән фикергә килдем ди ул. Барлыгы 211 кеше Бөек Ватан сугышына алынган. Шулар турында, аларның кыскача гына биографиялары, аларның фотосурәтләре, аларның бүләкләнү кагазлары, хәрби билетлары, яралану кагазлары, мактау кагазлары, сугыштан килгән хатлар, үлем кагазлары, барсында шушында кертеп архив мәгълүматларына таянып шушы китап язылды. А4 форматында 284 битле китап авыл халкы иганәчеләр ярдәме белән 500 дәнәдә басыла. Мәгълүматлар туплау инде 7нче класстан башлап ди Айдар Хәмзин. Электән үк авыл халкының сугыш турында сөйләүләрен теркәп барган. Китап язганда һәр йортка кереп материал туплый. Үзенең дә архивы бай. Әтисе Хәмзин Наил Зиннур улы сугыш ветераны. Аның сугыш чорында алып барган көндәлеге бүген кадерле ядкәр. Күренеп тора 42 елның 11 августында әтине Бөек Ватан сугышына алалар. Русча белмәү сәбәпле аларны Сурокка җибәрәләр. Сугышка кермичә иң каты әзерлек курслар үткәрә торган менә бу Суслангер, Сурок. Анда бик авыр, бик кыенга туры килгән аларга. Бу турыда хатларда ул ачык язмаса да, аның әнисе минем әби була, инде Мәликә әби сизенгән. Мәликә әби авылдашы Кәримә әби белән алар уллар янына хәтта җәяү чыгып китәләр. Битләп беткән, ябыгы беткән. Шундый кызганыч хәлдәге солдатларны күреп тетрәнәләр. Сугышка эләгү бәхет дип саналадыр Суслангердан исән калып, аларны иң беренче Сталинград сугышына алып баралар. Сугышның 3нче көнендә үк әти яралана. Дәваланып чыкканнан соң алга таба хәрәкәт итәләр безнең гаскәрләр Курск дугасына әлеге. Курск дугасында иң каты сугышларда ул катнаша. Киев каласын азат итүдә, Көнбатыш
Украинаны азат итә, Чехословакияны азат итә. 3 тапкыр яралана, соңгысы Чехословакиядә, аның уң аягын снаряд кыйпылчыгы кисеп ата. 273 көн ул госпитальдә генә ята. 45 елның 28 июнендә авылына кайта. Протез белән велосипед, мотоциклда йөри авыл советы рәисе партоешма сәркатибедә була. 2006 елда 82 яшендә вафат. Һәр кешенең язмышы аерым тарих. Бүген авылда бердән-бер исән ветеран бар. Аның турында да китапта мәгълүмат бирелгән. Сәлимов Хәсән Әхмәтҗан улы 1925 елның 25 октябрендә туа. 4 класска хәтле укыдым да, мин аннары әти белән күннехләр аткарап атын иттек. Аннан соң иде сугыш чоры булгач, сыер җигеп, үгетләр җигеп, басулар сукаладык. Менә шунда эшләдем, 12 яшьтән эшли башладым шунда. Хәрби хезмәткә 1943 елның 3 гыйнварында алына, Чита каласына озаталар. Февральдә Манчжурияга килеп җитәләр. 57 дивизияның 293 укчы полкы составында 6 ай буе хәрби әзерлек курслары үтә. Станковый пулеметчы итеп билгелиләр. Яшь солдатлар окоплар казыйлар, ашау яклары бик начар була. Күбесе үлә, фронтка китәргә гариза язалар. Соңга калалар. Нәтиҗәдә аларны 600 километр ераклыктагы Кытай чигенә җибәрәләр. Германия белән сугыш та тамамлана. 1945 елның язында Монголиядә хезмәт итә. СССРга Япония сугыш ача. Хәрби сынаулар үткәннән соң аларның полкын тау башына урнашкан авылда качып ятучы япон илбасарларына каршы сугышка алып китәләр. Шуннан соң японнарны кудык бидәрне ягына. Аннан төшкәч bir кеше килә. Безне ди авылны ди 50 япон басты ди. Сез безне коткарыгыз ди. Хәзер шул авылга кирип киттек. Хәзер аларны авылдан кудык. Дальше бидләрне ягына. Туган ягына ул 1950 елда гына кире әйләнеп кайта. Алманияны җиңгән өчен, Японияны җиңгән өчен медальләре белән бүләкләнә. Сугыштан соң колхозда бригадир, ферма һәм ягулык станциясе мөдире булып эшли. 6 бала тәрбияләп үстерә. Бүген кеше улы белән килене тәрбиясендә. Иң мөһиме исәнлек саулык булсын, сугышлар булмасын. Рәхәт бит хәзер. Яшисе бик килә ди Хәсән абый. Булай төшемә кергән ие. Син әле йөзгә хәтле яшисең, Алла бирсә дип. Ат мен шуны көтәм инде. Амин. 100 яшьлек юбилейыгызда да очрашырга насыйп булсын. Ә китап үткәннәргә алып кайтучы бик кадерле юл ул. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Түбән Кама районы. Рәхмәт сезгә, батыр ветераннар. Саклап калган өчен илебез, мәңгелек дан сезгә, каһарманнар. Тыныч булсын җир һәм күгебез. Авырлыкларга бирешмичә, изге гамәлләр кылып яшик. Сау булыгыз.